Мин кыш көне килдем синең якка. Карлар явайды буранлап. Бураннарның усал хөкеменә буйсынганнар иде урамнар. Шул урамнар безне таныштырды. Адаштырды безне бураннар. Мәхәббәттә адашканнар өчен кар бураннар ниде? Җилләр ни? Җилләр генә тыеп торамыни хаттын ашкан ике юләрне? Йөгәннәрне салып ташладык та, сабый бала кебек кыландык. Җилләр белән кушып уйнадык та, бураннарга кушылып җырладык. Йөрәкләрнең кайнар тыны белән исемнәрне яздык ак карга. Яшьлегемдә нигә очрамадың? Бирмәс идем сине ятларга. Усал телләр бәлки гайбәт сөйләр. Гайбәтләре китсен кадалып. Мин кыш көне килдем синең якка. Синең яннан киләм яз ала.